Исәнмесез, Яңа Гасыр телеканалында атна вакыйгаларына нәтиҗә ясар вакыт җитте. Эфирда Сәрия Хәбибуллина. Алдагы ярты сәгатьтә адымнарда без нәрсә күрсәтәбез? Хөрмәтле пассажирлар, безнең самолет Габдулла Тукай исемендәге аэропортка төшеп утырды. Казан аэропортын ничек Тукайлы итәсе? Инешә менә тотар төшерсәк монда тотар. Шул җитә. Инвалидлар язмышы эш кирәк, ләкин аны табып булмый. Ни өчен бер оешма хәлгә керә, икенчесе кире кагып, хәлсез калдыра. Нагрузканы аласылары килми. Нагрузканы тойлы бик зур ответственность. Осталарының осталары КамАЗ-мастер Габгадай тимер сахнасыннан дөнья пьедесталларына менгән команда. Бу җиңүләрне кем куя? Лучшей рекламы для автозавода, для автопроизводителя, конечно же, нет, кроме как победы. Архитектор булырга укып гомер буе җырлаган шәхес Альберт Асадуллин белән безнең эксклюзив әңгәмә. Мин ялан биргә. Я никогда не танцевал. Язмыш синең тез астыңа китереп сукса, егылмас өчен якасына ябыш дип язган Фәнис Яруллин. Татарстанда инвалидлар 10 көнлеге бара. Аларның проблемаларына игътибарның арткан чоры. Бу өлкәдә бер күрсәткеч бар. Мөмкинлеге чикле кешеләрнең эшкә урнаша алу-алмавына карап, җәмгыятьнең үсеш дәрәҗәсе турында сүз йөртергә була. Андыйлар күбрәк булган саен хәл тотрыклырак. Бездә ничек? Кемнәрне алалар, кемнәр читтә кала? Оешмалар нәрсә дип кире кага? Алар өчен эшкә алуның файдасы бармы, әллә бу өстәмә чыгымнармы? Һәм дәүләт сәясәте ничек үзгәрә? Читрекле мәсьәләне Нияз Рахман өйрәнде. Әлбәттә, шушы Ленара Ханнанова 3нче группа инвалид. Тормышы 2-гә бүленә. 1999 елда төзелештә егылып имгәдә. Элек спортчы булган ханым хәзер инвалидлар исемлегендә каягына эшләргә бармый. 19 ел эчендә мөмкинлекләре чикле гражданнарны алабыз дип ашкынып тормыйлар ди. Я отказывала. Сама, как сказать, медкомиссию когда проходишь. Эшкә алучыларның үзләренә кадәр барып җиткәнче табиблар ук шик куя. Мин шуның белән очраштым. Әлбәттә, эш тәкъдим итүчеләр дә мөмкинлеге чикле гражданнарны алырга теләми. Синең хәлне бит үз башына төшкән кеше генә аңлый. Балалар бакчасында ярты ел тегүче булып эшли, ул хезмәттә булуы белән дә бәхетле дә. Мне вот потому что я одна. Мин бер үзем өйдә утырганда гел фикер килә. Син инвалид, кая барарга, нишләргә? Моңа кадәр эшкә шулай сөенеп баралар дип уйламый да идем. Девочки, здравствуйте, намесыз? Казаннан Марат Кадыровка 45 яшь аңарда ДЦП бу аның беренче рәсми эш урыны. Инвалидлар бик эшкә алар теләкләре юк. Аларга бит специальные условия кирәк, транспорт кирәк киме. Нандары бит әле кашкында аларга йөрергә дә авыр. Түбән Кама Дәүрия Якупова әлеге тернәкләндерү үзәгендә педагог булып эшли. Интернет мәктәптә 80-ннән артык бала бар. 26-сы өйдә шөгыльләнә. Эш табу өчен шактый йөрергә туры килә. Инвалид кешене алырга беркем дә теләмәде. Бик озак эш эзләдем, шуннан соң инде бер мәктәпкә идән юучы булып урнаштым башта. Укып йөздем инде заочно. Түбән Камада 5000-нан артык эшкә яраклы физик мөмкинлеге чикле кеше яши. Бүгенге көндә һәр 3нчесе эшли. Әлеге эшсезләрне эшли итү өчен шәһәрдә Рубаха оешмасы төзелгән. Несмотря на то, что нам всего лишь 1 год. Оешубызга 1 ел гына булуына карамастан 732 меңлек 2 грант тоттык. Оешма көчле рухлы кешеләргә эш урыны эзли. Без аларны заманча һөнәрләргә өйрәтәбез. Казанның Катыргы полиграфия әйберләр ясау җәмгыятендә бүген 70 шундый хезмәткәр бар. Төрле эш башкаралар, авыруларга бөтен республика буенча памперслар тарата, халык белән сөйләшә, заказ туплый һәм Катыргы тартмалар ясыйлар. Мондый махсуслашкан предприятиеләр Татарстанда җидәү. Безнең Татарстанда берничә предприятие бар шундый. Сукырлар җәмгыятендә берничә предприятие бар. Алабугада Укупорплаз дигән предприятие эшли. Аннары Казанда Электроконтакт дигән предприятие эшли. Республикада хезмәткә яраклы булган физик мөмкинлекләре чикле 89 мең кеше бар. Шуларның 28 меңе гына эшли ала. Алар мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итә. 4 меңнән артыгына эш тапканнар. Тик аларны һәр кайда да кочак җәеп каршы алмыйлар. Воспользоваться общественным городским транспортом для того, чтобы приехать на работу. Монда факторлар күп. Эшкә йөрү өчен транспорт кирәк. Аннан соң керү һәм чыгу урыннары җиһазландырылган булырга тиеш. Эш урынын да тулысынча җайлаштырасы. Уңайлы хезмәт булсын өчен, бу өстәмә чыгым. Ул чыгымнарны дәүләт каплый. Инвалидны эшкә алучыга хезмәт урыны җиһазлаган өчен компенсация бер эш урыны өчен 72 мең сум. Безнең республикабызда инде
берничә ел программа эшли, безнең бюджеттан ел сайын 20 миллион акча карала инвалидлар предприятиеләре, инвалидлар оешмалары өчен. Анда күбесенчә инвалид кеше эшли, 500дән артык инвалид кешеләр һәм аларга без хезмәт хакын түләргә ул оешмаларга ярдәм итәбез. Эшлим дип тә белеме җитмәсә, аларны мәшгульлек үзәкләрендә укыталар. Быел 221 кеше килгән. Инде укып теләге булган кешене эштән кире боралар икән, оешмаларга штраф салына. Бер хезмәт хакы күләмендә дә түгел, нибары 10 мең сум. Хикмәт акчада да, административ беркетмәләрдә дә, эш урыннары булмада да түгел ди инвалидлар. Ул бары тик җитәкченең кешелеклегеннән генә тора. Нияз Рахманов, Фәйзә Хәмидуллина, Ирек Хабибуллин, Гөлнар Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Атнаның башка төп вакыйгаларына күчик, хәзер МММ+. Рөстәм Миннеханов бу атнада Финляндия президенты белән очрашып, Slash стартаплар конференциясендә катнашты. 20 мең делегат, 2,5 стартап һәм алдынгы технологиялар, биомедицина, энергетика тармагындагы алгарышларын Татарстанның 3 компаниясе да Сколково резидентлары белән берлектә тәкъдим итте. Җирле татарлар белән күрешкәндә сезне үрнәк итеп куябыз диде Рөстәм Миннеханов. Сезне үрнәк итеп күрсәтәбез. Сезгә киләчәктә дә менә шулай үрнәк булып торган насыйп булса. Минтимер Шамиев бу атнада безнең телекамералар объективына эләкмәде. Фәрит Мөхәммәтшин яңа елда кулланышта булачак цифрлы телевидение эшенә кагылышлы киңәшмәдә катнашты. 11 февральдән 7 төбәктә аналог сигналлары туктатыла. Июньнән калганнар да күчәргә тиеш. Иске телевизорга махсус көчәйткеч кую 800 сумга төшәчәк. Хәленнән килмәгәннәргә ярдәм булыр дип ышандыра парламент рәисе. Пенсияда булган кешеләргә, олы яшьтә булган кешеләргә бүгенге менә шушы телевидениега күчәргә мөмкинлек тудырыр өчен акчалар, финанслар каралган. Алексей Песошин халыкара ришвәтчелеккә каршы көрәш көненә багышланган форум катнашучыларын сәламләде. Быел 250-гә якын делегат килгән. Дәүләт органнары җитәкчелеге, халык ышанычлары, вуз хезмәткәрләре һәм эшмәкәрләр. Ришвәтчелекне булдырмый калуда яшьләрдән тәкъдим көтәләр. Илсур Метшин Стоп ВИЧ Спид, ВИЧ-ка тест экспедиция, Бөтен Россия тест үткәрү көне кебек акцияларның уңай нәтиҗәсен билгеләп үтте. Башкалада ВИЧ инфекциялы яшьләр саны 18%-ка кимегән. Профилактика максатыннан 49 яшькә кадәргеләр тикшерелде. Узышчыларыбызда юбилей 30 тулды. 15 мәртәбә Дакар раллие, 6 мәртәбә Ефәк юлы җиңүчесе, Россия чемпионатларының алыштыргысыз лидеры. Автоспорт ул күңелдәге ватанпәрвәрлек хисе һәм машинаңны ярату ди команданың ветераннары. Бу атнадаларны күпләр котлады. Иң төгәл бәяне Владимир Путин бирде кебек. Сез җиңә торган машиналарны да үзегез ясыйсыз ди ул. 30 еллык КамАЗ мастер тормышын Айгөл Бәдретдинова тарих кыйпылчыкларыннан җыйды. Балачак хыялларыннан халыкара танылуга кадәр КамАЗ мастер командасы үткән юл шундый. Бүген һәр бала сыкланып караган ралли-рейд чемпионнары үзләре кайчандыр машина белән җенләнгән малайлар. КамАЗ мастер командасына нигез салган Семен Якубов та. 76 елның 16 феврале КамАЗ заводының конвейерынан беренче КамАЗ автомобиле төшә. Яшь инженер Семен Якубов аны тагын да камилләштерү теләге белән яна. Ул чынга аша. Могҗизалы КамАЗ аны һәм яшь талантлар командасын дөнья пьедесталларының иң югары баскычларына алып менә. Нәкъ менә Якубов 88 елда Ельч раллиендә катнашу өчен КамАЗлар сорап ала. Команданың беренче рәсми ярышы Ельч раллие 800 километрлы трасса яшь пилотлар Владимир Гольцев һәм Фирдәвес Кабиров. Беренче мәртәбә әле серияле машинада юлга чыктык. Ул бары тик куркынычсызлык таләпләренә җавап бирерлек кенә үзгәртелде. Башта 3 күчәрле, аннан 2лесе. Соңыннан гына КамАЗ танымаслык үзгәрде. Көндәшләрдән дә карадык, үзебез яңа алымнар эзләдек. Һәр вакыт алда булу өчен. Сергей Савостин, Владимир Чагин, Айдар Биляев бу исемнәр дөнья автоспортының йөзек кашы. КамАЗга алар йөрәк кушуы буенча килә. Владимир Чагин команданың хәзерге директоры, остазлары 18 яшьтә хоккейчы егет була, әмма КамАЗ фәнни-техник үзәгенә идән юарга килә. Барысы да хыялдагы машиналарга якынрак булу өчен. Нәтиҗәдә Владимир Чагин 7 мәртәбә ралли Дакар җиңүчесе. 15 раз удается выиграть, это просто невероятный результат, невероятное достижение, причем это командное. КамАЗ мастер командасы Владимир Путинда еш кунак дөнья марафоннарында җиңү бер эш. Моннан тыш спорт йөк машинасын җитештерү технологияләре соңрак йөк КамАЗларына куела. Зәңгәр Армада Чаллы командасын көндәшләр шулай дип атый 30 ел эчендә катлаулы юл уза.
Жеңіл автомобиль жетіштірушілер инде көптәннән инанды. Яңа технологияларны нәк менә автоспорт аша сынарга була. Шул рәвешле капотлар астында турбина двигательләре, энергияны кире кайтаручы системалар барлыкка килде. Автомобиль йөртүчеләр бүген яратып кулланучы электрон уңайлыклар да, заманча матрица оптикасы да шуннан. Техник прогрессның автоузышларга бәйле булуы бүген көн кебек ачык, әмма ул вакытта барысы да башкача була. Не надо там позориться, куда вы там выезжаете. Не надо там позориться. Что нам с этими Мерседесами, там, Рено, там, Вольвин, да, бороться? Безгә әйтәләр инде оятка калып йөрмәгез, КАМАЗ машиналары ярышларга түгел, йөк ташырга тиеш дип, әмма без ышанмадык, шунысы сөендерә. Бүген без йөрткән яшьләр моны дөрес аңлый һәм безнең юлдан бара. Я понимал, что лучшая реклама для автозавода. Мин аңлыйдым, автозавод өчен иң яхшы реклама ул ярышлардагы җиңүләр. Раллилар нәкъ менә безнең продукцияны куллану. Төньяк Африка, Азия илләрендә үткәрелә иде бит. 30 ел içində командада спортчылар нәселе барлыкка килә, хатыннар зур җиңүләргә илһамландыра, балалар беренче уңышлары белән сөендерә. КАМАЗ мастер пилоты Айрат Мәрдиев хәзер һәр җиңүен әтисе истәлеге Илгизәр Мәрдиевкә багышлый. Начинал механиком в экипаже, съездил с своим отцом. Мин хезмәт юлымны механик булып башладым. Әти белән бергә бер экипажда йөрдек. Бер вакыйга аеруча истә калды. Пневматик системаның бер клапанын алыштырырга туры килде. Ремонт үзе катлаулы түгел, әмма без диңгез өстлегеннән 5 метр биеклектә идек. Анда хәтта суларга мөмкин түгел иде, әмма без башкарып чыктык һәм стартка өлгердек. Аларның КАМАЗларын ұша диләр. 15 Дакар җиңү, 6-сы ефәк юлда. Бу бөтен дөнья өчен уникаль күренеш, ләкин зур җиңүләр артында зур аварияләр дә бар. 2007 елгы Дакар шундыйлардан сәгатенә 120 км тизлектә машина кымлы чүлдәге ташларга килеп бәрелә. Экипажның исән калуы мөгъҗизага тиң. Яшьләр бу фаҗиганы күрә, әмма ни генә булмасын, алар команданы ташламый. Когда я поехал впервые за рулем. Әлеге легендар машинага беренче мәртәбә утыргач, әлбәттә дулкынландым. 2005 ел Россия чемпионаты Астрхан шәһәре. Минем экипаж составында легендар Сергей Савостин, механик Вячеслав Мизюкаев. Җаваплылык зур. Әмма без булдырдык. Семен Якубов ул вакытта миннән сорады: "Бу юлны дәвам итәргә теләгең бармы?" дип. Ярышлар башында мин әле уйлансам, инде икенче урынга чыккач, әлбәттә ризалаштым. 30 ел эчендә состав алышына легендаларда кала, яшьләр дә килә. КАМАЗ заводы һәм аның данын яклаган илдәге бердән бер команда бөтен дөньяга таныла тора. Чаллы дигәч тә күпләрнең күз алдында алар. Завод бар дип күз алдыма килә. КАМАЗ инде, мин белгәнчә КАМАЗ. Бик хәтәрне гырурланабыз. Үзебезнең нашыл КАМАЗ мастерның командасы белән инде. Алар инде ул егетләр большие молодцы. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Илшат Мөхәммәтов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. КАМАЗ мастер һичшиксез үзенә исем ясаган команда. Ул дөнья күләм бренд. Ә менә Казан аэропортының исемен брендлаштырасы алды әле. Аерылып китсәм дә синнән гомеремнең таңында мин И Казан арты, сиңа кайттым, сөеп тагында мин. Бөек Тукайдан үзек бу, туган җирне шигыреннән. Аерылып китүчеләр һичшиксез туган җиренә әйләнеп кайта. Ә бу атна җир, һава һәм Тукайны аерылгысыз итеп бер-берсенә бәйләде. Россиянең бөек шәхесләре аэропортларга исем бирү конкурсы тәмам. Казанныкы Тукай, Бигишнеке Лимаев исемен йөртәчәк. Сүзебез Казан аэропортында Габдулла Тукай шәхесе һәм иҗатының ничек чагылыш табачагы турында. Бу эш һаваланнарының үзләренә йөкләнгән. Алар уйланган арада без хыялланырга булдык. Казан аэропортында һәм аңа илткән юлларда Тукай изләрен бренд булырда итеп ничек чагылдырып була. Айзат Шаймарданов репортажы. Казан үзәген берникадәр тукайлашкан дияргә дә мөмкин. Кая карама, шагыйрьне искә төшерүче урыннар, мәсәлән, бу Тукай урамы иске татар бистәсендә шушында ук Тукай музее да урнашкан. Нәкъ шушында шагыйрь иҗаты белән моннан да яхшырак танышу урыны мөгаен юктыр. Bir чакрымда үтмисең, Тукай һәйкәленә килеп чыгасың. Шушында ук бик шагыйрьнең скверы, бакчасы урнашкан. Буҗрага таба юл тотсаң. Метро станциясе шулай ук Тукай исемен йөртә. Иң соңгы тукталыш Дубравный станциясе. Монда тукайлашу бетә, ләкин бу бушара гына. Аэропорт Тукай исемен йөртә башлагач, тукайлашуның офыклары киңәя дигән сүз. Һава аланына юл тотарга таксига утырабыз. Таксистан Тукай турында сорыйм. Кунакларны алар каршылачак. Димәк, Тукай турында аларга да сөйлисе. Знаете о Тукае? Ну да, конечно.
наш татар. Шурали есть, вот так говорится. Шурали? А стихи знаете? Не. Аэропортны ничек туқайлаштырачакларсың? Әлегә ачыклык юк, әмма идея, фикер, хыяллар бар. Без танылган архитектор, дизайн белгече Айвар Саттаров белән һава аланы каршына махсус очраштык. Беренче сорау: тышкы яктан аэропортны ничек туқайлаштырырга мөмкин? Язуларны гына үзгәртергә кирәк, татарча белән. Зур итеп язып куйсак, гадәп грексы белән кулланып, менә шул җитә минемчә монда. Эшкә узабыз. Монда Айвар Саттар аэропортны тулы бер дизайн концепциясын үзгәртергә мөмкин дип беренче күзгә ташланган әйбер татар төсләре җитми. Менә хәзер конструкцияларын карыйбыз, алар аппак төстә генә калган. Менә аларны да менә төрлечкә бирергә мөмкин. Менә мин булганым бар Мадридта, Мадрид аэропортында. Онда менә шул конструкциялар мотор төрле төсләргә бирелгәннар. Минемчә менә татар төсе керсәк монда шул җитә. Әнә бу икенче катта нәрсә үзгәртергә мөмкин? Катта минемчә монда менә график дизайн кулланып, менә Тукай әсәрләренең үзекләрен язарга да мөмкин монда. Габдулла Тукайның шигырьләрен теләсә кайсы темага багышларга мөмкин. Туган телдән башлап кунакчылык, милләт сәясәт, әкиятләр, хәтта ана белән бала бүлмәсендә дә аңа урын табарга була. Шуны әйтик, Казан аэропортын тукайлаштырыр өчен концепциясын тулысынча үзгәртергә кирәк. Бу уңайдан Ростовтагы Платов аэропорты үрнәк. Менә бучара рәвешендәге плазмага якын килүгә казак атаманы Матвей Платов һаманың юлбашчылары чырына үтеп керәсең. Төрле стенд, фотозоналар. Бу аэропортка кергәннән соң Платовны кем икәнен белмичә китмисең инде. Ә Казан аэропорты белән дә шулай булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бәлки ниндидер экспозиционный зоналар кертергә була, бәлки ниндидер арт-объектлар, бәлки безнең Татарстан художникларының картиналарын экспонировать итер өчен берәр нинди экспозону уйлап табырга була. Казан федераль университетының дизайн кафедрасында студентларның да тәкъдимнәре күп. Было бы неплохо. Аэропортта фотозоналар ясарга мөмкин. Мондый әйберләр халыкта бик популяр, шулай ук тентемарес кешеләргә була. Я не думаю, что нужно такое прямо в лоб решение, да. Монда Тукайның әкиятләре Шүрәле суанасы китереп куйдым да бетте түгел. Бу мәсьәләгә бик нечкә карарга кирәк. Иң элек үз стилен булдырырга. Ул бөтен залларда да сизелеп торырга тиеш. Милли дә шул ук вакытта заманча да булсын. Китап уку, күргәзмәләр зонасын ясарга мөмкин. Хәзер Казан халыкара аэропортында Владимир Путинның Тукай исемен бирү фарманын көтәләр. Һава аланы аэропорт дизайнын үзгәртергә әзер булуын әйтте. Ләкин монда кемнәр җәлеп ителәчәге һәм бу тендер аша үткәреләчәкме? Билгесез. Отрывки из стихов. Монда шигырьләреннән үзекләр язып куярга кирәк. Необходимо какой-нибудь стенд. Берәр төрле стенд, яисә аерым бүлмә. Аның образын күрсәтергә кирәк. Портрет Тукая, чтобы жители могли увидеть своего национального героя. Татарсталар, намитлар, стеллар, җитми. Радикальные изменения я не принес, без честно. Меня устраивает вот этот цвет. Хөрмәтле пассажирлар, Габдулла Тукай исемендәге халыкара аэропортка рәхим итегез дип, без тиздән 3 телдә игъланнар ишетербез. Дөресен генә әйткәндә, шагыйрь исемен бирү аэропортта элмә такталар һәм игълан яңгырату белән генә шикләнмәсен иде. Аның өчен меңләгән тавыш бирүчеләрнең Тукайны үтә дә заманча итеп күрәсе килә. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Россия төбәкләрендәге депутатлар әйтерсең үткенлектә ярыша. Бу атнада Екатеринбургныкы укытучыларга сөйәркәзләргә тәкъдим итте. Атна кадаклары Дайын Сафаров авторлыгында. Исәнмесез. Укытучыларга эләгә инде. Хәтерләсәгез, моннан берничә ел элек Медведев аларга әгәр хезмәт хакыгыз әз тоелса, бизнеска барыгыз дигән иде. Шушы көннәрдә Екатеринбург депутаты Косарев укытучыларны тагын да ераккарак җибәрде. Бай ир табыгыз да зарплата турында уйламагыз диде ул. Я никогда не смогу поставить тебе 5. Правильно. Потому что все скажут, что я твой любимчик. Бу сүзләрне ишеткәч, мөгаллимә апалар көзгә каршына килеп прическаларын рәтләп куйгандыр. Хуш, хатын-кыз укытучыларның матди хәлен ничек кайгыртасын аңладык, рәхмәт төшкере. Ә бит әле ир-ат укытучылар да бар. Аларга нинди формула эзләп табабыз, иптәш депутат? Встаете пораньше, или нет, простите, то есть попозже. Идете в кино, вечером на танцы. Мы, педагоги, тоже обыкновенные люди, имеем право потанцевать. Акбар суенында бер егет 1 миллион сум акча атты. Моның өчен бары тик кырның бер башыннан икенче башына шәйбене кичкенә генә тишеккә кертәсе иде.
Барыннан да бигрәк трибуналар шатланды ул көнне. Әйтерсең, үзләре 1 миллион сум откан. Подумаешь, 1 миллион, бер солярисқа җитә инде дип язган берәү. Чыннан да, без еш кына байлыкны кешенең матди хәлен машина белән үлчәргә күнеккән. Автомобиль, товарищи, не роскошь, а средство передвижения. Элек 1 миллионлык машинада байлар гына йөри иде. Хәзер уртача бик кәттә саналмаган автомобиль дә 1 миллионга тарта. Урамнарда 2 шоферның берсе миллионер хәзер. Алда ел алышыну һәм НДС арту. Димәк, киләчәктә миллионер гына түгел, миллиардер да булмагайык. Ударим автопробегом по бездорожью, разгильдяйству и бюрократизму. Узган кадакта Казандагы татар атамаларын барлаган идек. Апа сервис, ашказан һәм Даваника кафеларын. Баксаң, авылларда да бар икән үзенчә мода. Халык урамнарга үз кушаматларын тага. Менә карагыз, Котылдык урамы күп авылда бар. Анда кайнана-кайнатадан котылып айрым яши башлаучылар тора. Внуковада яшый. Монда ветераннарга бирелгән йортларда внуклар яши. Поле чудес һәр районда диярлек бардыр. Мондагы йортлар берсеннән-берсе мөгъҗиза. Сукыр ишәк урамы, кирип була, чыгып булмый. Тупик. Буш килде, бушка килгән әйбердән төзегәннәр. Ник күчтем? Су булмагач шулай атаганнар инде. Кинәт байда, кинәт кенә баючы яңа татарлар яши. Кумгансызлар урамында берниләре дә булмаган яшь гаиләләр. Аптыраганнар урамында акчаларын кая куярга белмәгән байлар гомер итә. Пекин урамында йортлар тыгыз урнашкан, халкы да Кытайдагы кадәр. Әгәр дә сезнең авылыгызда бары тик югары эш һәм түбән эш бар икән, аларга да берәр кушамат тагыгыз. Модадан калышырга ярамас. Сау булыгыз. Әйдә яшьли уйна гармон, бер әйләник урамнан. Халык күңеленә 2018 елда үтеп кергән һәм дистә елларга калачак җырлар. Шимбә кичә бүгін пирамида сәхнәсендә Болгар радиосының милли премия тапшыру тантанасы бара. Моңлы, якты, заманча, зәвыклы тамаша. Татарстаннан читтә татар музыкасын популярлаштырган өчен бүләкне бүгін Санкт-Петербургта яшәп иҗат итүче якташыбыз Татарстанның халык артисты Альберт Асадуллин алачак. Аның шәхесен ачар, аңлар өчен иҗаты һәм үзе белән яхшы таныш булырга кирәк. СССРда беренче совет рок операсы Орфей һәм Эвридика белән танылу. Төп роль өчен Британиянең Music Week журналы дипломына лаек була. Нинди телдә, нинди жанрда иҗат итүенә карамастан, концерты саен татар халык җырларын башкара. Бүген аның белән Фешн исемендәге сәнгать училищесында очрашып, иҗади язмышының бурмалы юллары турында сөйләштек. Альберт Мулович, исәнмесез? Исән, сау, Аллаһка шөкер. Сез Татарстанга бик еш килмисез, сагындырып кына киләсез. Бу юлы шулай туры килде, сез кышкы Казанга кайттыгыз. Һәм сезнең кышкы Казан дигән җырыгыз бар. Әйдәгез тамашачыларны исенә төшереп, шул үзекне карап китик әле. Казаныма тагын карлар яуды. Урамнары китте яктырып. Альберт Мулович, күпләр бәлки белеп тә бетермидер, яшь булын, сез 15 ел рәссам, архитектор булырга укып, бөтен гомерегезне сәхнәгә җырга багышлаган кеше. Безнең бүген сәнгать училищесында очрашуыбызда юкка түгел. Сез бу диварларда, бу бинада укыгансыз. Ни өчен күңелегез шушында тартасыз? Менә гомер буе мин менә шушы мин укыган урынымны бер качан онытмыйм. Бәлки шул иң менә малай булып, менә шуда килеп экзаменны биреп укый башлагач, монда менә бөтен шушында башланды минем. Малайлар гитара алалары уйный, кулларына шундый вакытта җитә бит инде. И менә шул вакытларда менә монда да и рисунок, живопись, бөтен и музыка да монда башланды. Безнең менә Самодельный беренче менә теневой театр Казанда иң беренче теневой театр монда булып чыкты ул. Үзем шушы якларда туып, Соконгада туып, менә минем бөтен кичне вакытларда шундый менә юность менә монда үзде инде. Мин бер интервьюгызда укыган идем, Соконгның югалуын, тарихи урынның югалуын сез йөрәгегезгә бик авыр кабул иткәнсез. Шундый мизгел бар бит. Хорошо, менә уйкирде башыма. Менә шишмә бар бит, шишмә. Менә миңа Соконг ул шишмә төсле. Шунда туып, шунда иң беренче сүзләрне анда өйрәнеп, әнидән беренче шул иң беренче җырларны ишетеп, туган телемне шунда ишетеп, ул миңа менә
шундай изге шундай шишмәтле ул миңа. Сезнең бу сәнгать училищесында, художественный училищеләрдә алган белемегез бүгенге сәхнә тормышында кирәге чыктымы? Быть архитектором, театральным художником. Это нужно работать постоянно. Эшләргә кирәк һәр көнне эшләргә кирәк шул профессия белән. Совместить это очень сложно, да. Хотя сирәк була шундый вакытлар, когда мен шундый менә теләгем әллә ничек чыга да, яратам портрет ясарга. Ясыйсыз все-таки. Ясый. Сез Советлар Союзында беренче рок-опера, Орфей һәм Эвридит белән танылдыгыз бит инде. Яшьләр искә төшерсен өчен әйдәгез шуның бер үзеген тыңлап үтигәре. Не срывай его, золотой цветок, где росы непорочная капля. Сез рок-операдаган түгел, төрле жанрда да иҗат иткән кеше. Үзегезне сынап карый торган берәр өлкә калдымы әле? Шундый сезне караганда, рок-операда, мюзикларда караганда сез бигәбет актер дип әйтәләр. Белмим, теләгем бар, бик зур теләгем бар, шуны кинода төшәргә. Сез нинди фильмда төшәргә теләгегез? Трагикомедияда. Мин яратам шундый, когда переломный шундый образ, когда это может быть и образ, который может быть и смешной, и одновременно в нем есть и трагичные какие-то моменты. Менә мюзикллар дигәннән сез мюзикл жанрында шактый күп иҗат иттегез. Менә сезгә бу жанрда очыларга нәрсә ярдәм итте? Иң беренче ул вокал инде. Мин иң беренче рок-операда Орфей Эвридика дигән операда мин анда катнашмас идем. Шундый минем шундый практика булмаса, иң яратканым минем жанр сәхнәдә музыкада это жанр опера, рок-опера, то есть музыкаль спектакль. Альберт Нович, татар сәхнәсендә мюзикллар бик әз. Сез моны татарның ялчанлыгы белән бәйләп аңлатасызмы? Нишләп алар бездә әз һәм ул булсын өчен нишләргә кирәк соң? Асадуллина нет здесь. Он должен приехать сюда и начать уже здесь уже работать, уже начать уже открыть уже музыкальный театр. Мине мәгъди таң калдырды. Кирип китүеннән бу әсәргә дуга белән кирип китәсез бит, анар тавыш Болгарга күчеп ала, әйме? Onun terezesi yoktu yıldızlardan, yokturak bir. Yoktu yıldızlardan, yokturak. Siz ул проектка ничек алынырга булдыгыз? Ул нәрсә белән бәйле иде? Шундый шишмәләрдән, шундый табырлар булмаса, ул чыкмый ул бердә. Ул необъяснимо это. Сезнең үзегезнең музыка язып караганыгыз бармы? Бар. Когда я уезжаю, и вас со мной нет, я красками души моей рисую ваш портрет, чтоб из расстояния ко мне прийти могли два солнышка, два чуда, две доченьки мои. Ой, рәхмәт сезгә, Виктор. Альберт Нович, сезнең менә бер кайчанда җырлап туймый торган җырыгыз бармы? Шушы җырны «Дорога без конца». Дорога без конца, дорога без начала и конца. Свисти, как птица, и не жди наград. В каждой нотке, в каждом слове и я, и вы, и вы, и вы, и вы, и вы. Альберт Нович, без сезгә бурында сәламәтлек кенә, күңел күтәренке генә телисе кала. Рәхмәт. Рәхмәт. Шуның белән адымнар вакыты тәмам, киләсе атнада очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.